Бу ел көннәрендә без Шәкшәк һәм Чәй музеенда булдык. Алар бер-берсеннән бик якын гына урнашканнар. Аралары 530 метр, атлап кына да барып була. Кайсы музей яхшырак, кайсына барырга? Сезгә сайларга җиңелрәк булсын өчен, мин бу ике музейны да видеога төшердем. Без соңыннан нинди нәтиҗәгә килгәнне белер өчен, бу видеоны ахырына кадәр карагыз. Һәм бер булса да лайк куярга онытмагыз, дуслар. Хәзер инде сезне беренчесеннән татар сәүдәгәре Вафа Багиев яшәгән Казандагы Париж коммунасы урамында 18-нче йортта урнашкан Шәкшәк музееннан таныштыруны башлыйбыз. Шәкшәк музеенда программаны колоритлы бер татар кызы Хуҗабикә алып барды. Да, под названием Чак-Чак. Я начну я свой рассказ с истории этого дома. Наш музей располагается в старинном купеческом доме, построенном в 30-х годах XIX века татарским купцом второй гильдии Вафой Бигаевым. Музейның диварларында татарлар 100 ел элек киеп йөргән шен традицион киемнәр эленеп тора иде. Элек бу киемнәрне монда кигәннәрен күз алдына китерү бик җиңел булды. Сундыкларның берсендә музыка кораллары куелган, аларны бәйрәмнәрдә, туйларда еш кулланганнар. Шәкшәкне дә татарлар беренче тапкыр нәкъ менә туй өчен әзерләгәннәр. Бу хакта безгә йорт хуҗабикәсе сөйләде. Бу Шәкшәк музеенда булган бар нәрсәне кул белән тотып карарга була иде. Хуҗабикә Шәкшәкне ничек һәм нәрсәдән әзерләүе турында серләрен сөйләде. Көнбагыш мае, йомырка, шикәр, он, камырны юка гына итеп җәеп, кайнап торган көнбагыш маенда пешерәләр. Тиз һәм тәмле килеп чыга, диде ул. Туйдагы барлык кунаклар да тук һәм канәгать булып калырга тиеш булган. Шулай ук без бу музейда чын шәкәр башын күрә алдык. Элек аны кәнфит урына ашаганнар дип әйтелде. У меня в руках всего лишь 1 килограмм сахарной головы, но раньше универсальным размером был пуд. Это у нас ровно 16 килограмм. Экскурсия якынча 1 сәгать дәвам итте. Азактан безнең төркемне башка бүлмәгә чакырдылар. Милли стильдәге тукыма белән бизәлгән уңайлы өстәлләрдә безне хуш исле үлән чәе, пастила һәм шәкшәк, бавырсак белән сыйлап чыгардылар. Музейның беренче катында кечкенә кибет тә бар. Анда шәкшәк, бавырсак һәм хуҗалар җитештерелгән пастила сатып алып була. Экскурсиягә алдан язылу буенча гына эләгеп була. Билет бәясе аларга 600 сум, балаларга 5 яшьтән 500 сум. Шулай ук шәкшәк ясау буенча мастер-класска да эләгергә мөмкин. Бәясе 1500 сум була. Шушы минутта туктап, дуслар, сезне Газиз Фаттах дигән егет белән таныштырып китәсем килә. Аның YouTube'та татар телендә каналы бар. Бик профессионал итеп мультикларга хәтлем тәрҗемә итеп ята ул. Аңа кирип кушылыгыз, язылыгыз, шушы видео астында ссылканы аның каналына калдырамын. Бергә булайык, бердәм булайык. Алга, рәхмәт. Икенчесе иске татар бистәсендә Кайым Насири урамы 5-нче йортта Сәүдәгәр Кушаев усадьбасында урнашкан Чәй музее белән дә таныштырып иттем. Казан Чәй музеенда нәрсә карарга була? Беренчедән, музей урнашкан бина үзе архитектура һәйкәле. Бу 19-нчы гасырда төзелгән Кушаевлар сәүдәгәр йорты. Бүген ул төбәк әһәмиятендәге мәдәни мирас объекты булып тора. Урыны уйлап сайланган. Кушаев исән чагында чәй импорты белән шөгыльләнгән. Экспозицияны чәй белән давалануны ачкан Кытай мифологиясенең персонажы Шәйнун сурәте белән ачып җибәрделәр. Как зовут? Как тебя зовут? Марьян. Вот скажи, что это у нас за животные такие? Верблюды. Вот как раз верблюды чай к нам и привозили. По великому шелковому пути шли. Вообще чай... Икенчедән, бу чәй музеенда Кытайның делегациясе иң кыйммәтле 78 килограмм пуэр чәе бүләк итеп калдырган. Казан Чәй музее бу хөрмәтне алган Рәсәйдәге бердән-бер музей.
Подобным актом дарения китайские товарищи подчеркнули особый статус нашего учреждения, признав музей чая наш лучшим музеем чая в России. Давай посмотрим. Чай называется куэр. Давай понюхаем. Пахнет? Вкусно? Музей нибары 5 залдан тора. Алар кунакларны төрле илләргә һәм чараларга күчерәләр. Экскурсия Кытай һәм Япониягә багышланган заллардан башлана. Анда чәй эшенең барлыкка килүе, аның көнчыгыш илләрдәге мәдәнияте һәм бу чәйләрнең Россиягә килгән юллары турында сөйлиләр. Киләсе зал Европага багышланган. Монда чәй бүлмәләре традицион көнбатыш тыйнаклыгы белән бизәлгән. Кулыңа инглиз фарфорыннан ясалган кәсәне тотып, фотога төшәргә мөмкин. Түбән бүлмәләр совет чоры турында ясалган. Безгә бу бик якын, шуңа күрә минем өчен бик кызык түгел. Әмма анда традицион татар үрнәге булган махсус чәй ясалган өстәл безне көтә иде. Чәкчәк белән сыйлап, чәй эчерделәр. Чәй музеена билет бәясе өлкәннәр өчен 450 сум. Детсад балаларына бушлай. Җыелма экскурсиялар һәр сәгать башында үткәрелә. Озынлыгы 50 минут була. Билетны онлайнда сатып алырга мөмкин. Безнең нәтиҗә шундый. Чәкчәк музее популяр булуга карамастан, без 4 балны чәй музеена бирәбез. Сез ничек уйлыйсыз, дуслар, кайсын карарга кызыграк булды сезгә? Авыр булмаса, комментариягә язып куегыз. Рәхмәт.